Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева. Исәнмесез? Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Барлык донорлардан да 450 миллилитр кан алалар. Әлеге вакытта мин үземне яхшы хис итәм. Яшәү чыганагы. Бөтен дөнья донорлар көнендә Әлмәттә 22 литр кан тапшырылды. Без пионербол уйныйбыз, волейбол уйныйбыз. Кичә чирлидинг булды. Мина ул бик ошады. Җәйге каникуллар. Юность лагерында балалар биотехнологияләр белән танышты. Ömür boyu şu kekir yılgada şu oynağız garmunlar bayrami uyushtirildi. Her vakit matur etib oynavchi talyanis abilarimiz qopqa tiplaridan klubga shulay oynab chiqalar edi. Уйнагыз гармуннар. Ознакайның Кәкре елга авылына гармунчылар җыелды. Әлмәттә бөтен дөнья донорлар көне уңайнан 22 литр кан әзерләнде. Кан бирүчеләр үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен шулай билгеләп үтте. Барлык теләүчеләр өчен кан салу станциясе ишекләре иртәнге 7:30-дан ачылды. Сәгать 11-гә кадәр игелекле эш кылырга бирегә 50 кеше килә. Алар арасында безнең коллектив кызлар да бар. Сез Алсын Нуриевага. Бүтін дөнья донорлар көнне акциядә катнашырга беренче сәгать ярым эчендә генә дә 20-дән артык кеше килә. Алар арасында Ознакайдан махсус кан бирергә килгән Руслан Хәйретдинов та бар. Беренче утырганда да 31-сендә дә кан алу креслосына кешеләргә ярдәм итү теләге белән утыра ул. Кемгәдер ярдәм итәбез инде, моның өчен тырышабыз. Кемгәдер бит инде ничек дип әйтәләр. Канга мохтаҗ дип әйтәме? Шуңа кешеләргә ярдәм итәргә тырышабыз. Шуның өчен йөрибез. Шуның өчен киләбез. Үзебез өчен дә файда. 18 яшьтән өлкәнрәк һәм авырлыгы 55 килограммнан да ким булмаган һәр кеше донор була ала. Иң мөһиме җитди хроник һәм йогышлы авырлар булмавы. Донор должен быть абсолютно здоровым человеком. То есть любые хронические заболевания являются противопоказанием донорства. Зрение -6 противопоказанием к донорству. Инфекционные заболевания, такие как вирусный гепатит Б, С, сифилис, ВИЧ-инфекция, это все противопоказания к донорству. Хронические заболевания, повышенное давление, заболевания сердца, заболевания легких, эндокринные заболевания, это все противопоказания к донорству. Кан тапшырганчы берничә көн алдан махсус диета тотарга кирәк. Алкоголь һәм медикаментлар куллану катгый тыела. Бу кагыйдәләр белән Гөлнур Бадамшина 22 яшеннән үк таныш. Мактаулы донор исемен алгач, ничә мәртәбә кан биргәнне санаудан да туктадым дип уртаклаша. Мин беренче мәртәбә канны 22 яшьтә бирдем. Кияүгә чыккаштым, ирем белән ярыша кан биреп, почетный донор дәрәҗәсенә чыктык. Хәзерге вакытта акцияларда да катнашабыз. Донорлар лейкоз, гемофилия кебек авырулардан интегүчеләр, төрле хәрәкәтләргә очраучыларның, кан салу таләп ителгән бәби табучы аналар, яңа туган сабыйларның гомерен саклап калырга теләүче игелекле кешеләр алар. Үзәк белгечләре әйтүенчә, бер көн эчендә күп кан җыюдан кала. Шушындый изге эш эшләргә әзер бергәлек формалаштыру күпкә мөһимрәк. Если почувствуете головокружение, слабость, говорите, не молчите, не стесняйтесь. Мин инде 5-6 минут кан бирәм. Барлык донорлардан да 450 миллилитр кан алалар. Әлеге вакытта мин үземне яхшы хис итәм, ләкин кемдер үзен начар хис итсә, биредә һәр вакыт медперсонал ярдәмгә килергә әзер. Бу көнне 50 кеше 22 литр кан тапшыра. Татнефть балаларны сауыктыру лагерьларындагы беренче смена башланды. Анда интеллектуаль үсеш, дуслык, спорт һәм фәнни ачышлар белән бердәм атлый. Мисал өчен, юность яшьлектә ял башы яшь биотехнологларның берләшмәсенә әверелә. Алар сулый торган өй, даруларның организм буйлап сәяхәтен, ДНКны үз куллары белән җыюны күз алдына китерә. Уңайлы кичкенә илгә безнең төшерү төркеме дә кунакка барып кайтты. Предлагаю сделать задний стенд в 3D формате. Печенка командасы виртуаль эндоскоп сыйфатында чыгыш ясаучы таблетка чип проекты өстендә эшли. Наша таблетка идентификация аудио диагноз и передачи, которые снимают все на видео. Путешествуя по желудку, кишечнику, снимаю все на видео и назначаю полную диагностику нашему клиенту. Беренче сменның төп темасы биотехнологияләр. Программа беренче көннәрдә балаларны фән һәм инженерия дөньясына күчерә. Командалар биолаборатория макетларын, микрокүзәнәк фермаларын, биолабиринт, ДНКга бәйле проектлар эшли. Биотехнологияләр генезис модуленең 8нче көнендә финалда барлык бу элементлар биошәһәрнең бердәм зур макетына әвереләчәк.
Самое главное – это командная работа в проектной деятельности. Важно сплотить ребят в единую команду, мы их называем лабораториями внутри каждой команды. У каждой команды есть определенные должности у ребят. Биредә балалар ялының иң яхшы традицияләрен саклап, заманча форматлар кертәләр. Беренче сменада Россиянең төрле почмакларыннан 10 яшьтән 15 яшькә кадәрге 258 бала ял итә. Уңайлы һәм нәтиҗәле укыту өчен оештыручылар балаларны яшьләренә карап 10 отрядка бүлә. Что мы не можем обойти стороной две очень важные темы. Без ике мөһим теманы читләтеп үтә алмадык. Бу Россия халыкларының бердәмлеге елы һәм Татарстандагы хезмәт батырлыгы елы. Балаларны күп милләтле илебезнең мәдәнияте һәм тарихы белән таныштырабыз. Шулай ук Татарстанның хезмәт казанышларына да зур басым ясыйбыз. Безнең горурланырлык һәм үсеп килүче буынга сөйләрлек мәгълүматларыбыз шактый. Большой акцент на трудовые достижения Татарстана. Нам есть чем гордиться и что рассказать нашему подрастающему поколению. Мауктыргыч остаханәләр, спорт турнирлары, театр куелышлары һәм башкалар. Яшьлектә һәр көн яңа белем һәм ачышлар. Шуңа өстәп саф урман һавасы, яшеллекнең муллыгы һәм һәр җәй яңадан биргә килергә теләк уята торган үзенчәлекле шартлар. Ясмина Закирова биредә 4нче тапкыр. Кызның инде яраткан әйдәманнары һәм яңа дуслары бар. Юность лагерінде мин 4нче тапкыр. Мина лагерьдә бик ошый, һава торышы беренче сменаларда яхшы. Без пионербол уйныйбыз, волейбол уйныйбыз. Кичә чирлидинг булды. Мина ул бик ошады. Алда балаларны уртак эшләр һәм яңа тәэсирләр белән тулы берничә атна көтә. Бәлки кем өчендер ул мөһим танышулар, киләчәк мавыгуларны билгеләячәк җитди проектлар һәм карарлар вакытына әйләнер. Асынуриева, Лия Моратова, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Һәр авылның үз матур гырыф-гадәтләре яшәп килә. Азнакай районында да шулай. Кәкре елга авылында инде чирек гасырга якын һәр елны уйнагыз гармуннар бәйгесе үтә. Бу көнне авыл гармун тавышларына күмелеп, караңгы иңгәнче халык бәйрәм итә. Бу елда 1000 бәйрәменә төрле төбәкләрдән гармунчылар җыйналды. Теманың дәвамы алдагы минутларда. Гармуннар фестивалендә катнашучыларны район җитәкчелеге, Кәкре елга авыл җирлеге башлыгы, ветераннар активы сәламләде. Мин инде шушы авылда туган җегет буларак, бәләкәй чагымнан ук хәтерлим. Гомер буе шушы Кәкре елгада шушы уйнагыз гармуннар бәйрәме оештырылды. Һәр вакыт матур итеп уйнаучы Тальянис авылларыбыз капка төпләреннән клубка шулай уйнап чыгалар ие. Менә шуларның гадәтен быел хәзерге вакытта да дәвам итәбез. Чыннан да Азнакай районында гармунга бик зур игътибар бүгенге көндә. Өлкәннәр генә түгел, өлкәннәр арасында да бик күп һәрбер авылда төрле ансамбльләр бар бүгенге көндә. Һәм миңа бик куанычлысы, сөенечлесе ул балалар арасындагы менә бу талянчылар группаларының барлыгы, баянчылар группаларының бик күп булуы. Чыннан да кулына тальян алган, кулына шушындай моң шишмәсен алган баланың күңеле бер вакытта да китеп булмый бит инде аның. Җитәкчеләр билгеләп үткәнчә, Кәкре елга җирлегендә 2 кешенең берсе гармун уйный. Миннекәшев Закиров та шушы авылда туып үскән. Гармунда уйнарга 8нче сыйныфта укыган вакытта өйрәнгән. Шуннан бирле кулымнан баян төшми ди ул. Миңа хәзер 77 яшь тула. Гармун ул халыкның кайгысын да, шатлыгын да ачып сала торган инструмент. Менә шунда уйнавым белән мин горурланам, һәм менә шушы авыл бәйрәмендә дә һәр ел катнашып киләм. Шушы гармуннар тынмасын иде, яшьләр дә уйнасын иде дигән теләктә калам инде. Гармунчылар арасында хатын-кызлар да шактый иде. Бәйрәмдә катнашучылар гармун моңына кушылып җырлап, хатирәләрне яңартып, күңелле аралашты. Илмира Шәрифуллина, Алмаз Иксанов, Рамил Исламов. Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. 5нче ел бөгелмәлеләр җәйне күке чәе этно бәйрәме белән каршы ала. Аны авыллар арасындагы үзәк китапханә үзләштерелгән район клуб системасы ярдәмендә оештыра. Быел ул саф һавада, сулык янында узды. Сүз бөгелмәдәге махсус хәбәрчебез Айсылу Миннебаевага.
Бу борынгы башкорт йоласы гасырлар төпкеленнән килә. Гадәт буенча аны җәй башында уздыралар. Нәкъ менә шул чорда матур тавышлы соры кошлар гадәттәгедән көчлерәк кычкыралар. Ә болыннарда ашарга яраклы кыргый үсемлекләр үсеп җитә. Бу кузгалак, кыргый сарымсак, суган, балтырган. Йоланы балалар белән апалар бергә җыелышып үткәргән. Үлән җыйганнар, кәкүкне сыйлаганнар. Шундый матур, күңелле бәйрәм кәкүк сәйе. По-башкирски кәкүк сәйе, кукушкин чай. Безнең кунаклар аралаштылар, безнең бөгелмәлеләр белән. Без бик рәхмәтле аларга вакыт табып килгәнгә. Төрле елларда бәйрәм бөгелмәнең төрле майданчыкларында, Лошин тавында, Мәдәният һәм ял паркында, Ленин мәйданы янындагы шәһәр скверында оештырыла. Быел исә ул шәһәр үзәгендә матур сулык ярында үткәрелде. Туймазыдан килгән кунаклар әлеге бәйрәмнең Татарстанда да узуына шат кына. Ошо башкорт йолалары һездә Татарстаныбызда ла бара үсә икән. Мин горурланып быны әйтәләм. Безнең дуслык булгас, бердәмлек булгас, ил алга бар дигән ышаныста калам. Без бында үзебезнең башкорт йолаларының бере укыту менән алып килдек һәм үзебезнең китапларда алып килдек. Менә Альберт Исмаил башкортларның рәисе, корылтай итәкчесе буларак, ул үзенең укыту менән алып килде, балаларны менә укыттыра. Шулай ук менә без үзебезнең йырларыбызды алып килдек, мөнәҗәт йырлары. Мөнәҗәтне ихлас күңелдән кабул иттеләр. Рәхмәтлемен. Һәм дә менә ошонда йолалар менә Татарстанда гына түгел, Башкортстанда ла бергә булып, бердәм булып яшәһәк, бик уңай булыр инде дигән теләктә калам. Бәйрәм борынгы юла белән башланды. Аннан соң балалар тирмә, пычмак, кашык белән йөгерү, аркан тарту кебек башкорт халык уеннары уйнадылар. Башкортстанны белүчеләр этно уены аеруча популяр булды. Катнашучылар әлеге республиканың милли ашлары, географик урыны һәм тарихи вакыйгалары турындагы сорауларга рәхәтләнеп җавап бирде. Мәйданчыкның бизәге башкортларның көнкүреш әйберләре, милли бизәклек келәмнәр, савыт-сава һәм сөлгеләр белән бизәлгән төсле фотозона булды. Айсылу Миңнебаева, Ямьяхин, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәттә борынгы татар халкы традициясе сөлге җыю йоласы яңа сулыш алды. Сабантуй алдыннан шәһәр гармун тавышлары һәм дәртле җырлар белән тулды. Әлеге чара Татарстанда җәй республика проекты кысаларында уза. Бу шәһәр халкының Сабантуйны оештыруда катнашуын тоярга мөмкинлек бирүче борынгы йола. Күп гасырлар тарихы булган бу традиция быел шәһәребездә дә үткәрелә. Тулырак Сөхмәтҗанова материалында. Шәһәрдә авылча быел Әлмәтебездә 100 еллык тарихы булган яулык җыю традициясын яңарталар һәм беренче булып шәһәрдә дә бу традицияны үткәрергә уйлыйлар. Һәм бүген беренче көн культура хезмәткәрләре шәһәргә чыга. Бу бүләк җыю гына түгел, чын урам фестивале. Гармон көенә биеп җырлап, милли костюмнар кигән артистлар шәһәр урамнары буйлап уза. Әлеге юла авылларда бер кайчан да өзелмәгән. Гармон тавышы, бизәлгән атлар, авыл халкы елдан-ел Сабантуйга күршеләрне әнә шулай чакыра. Бүләк биргән һәр гаиләгә ой рәхмәт дип кычкыру һәр авылда үскән баланың йөрәгендә аерым урын ала. Әлмәттә безне ата-бабаларыбыз белән бәйләүче бу йоланы кабат торгызырга булганнар. Сөлге җыю йоласы күркәм традиция ди халык. Бу көнне шәһәр ниндидер бердәмлек мөхитенә чумды. Урам буйлап җырлап йөрүче артистлар бәйрәмне туры мәгънәдә и бусагасына хәтле алып килде. Яшәүчеләр артистларны күреп бүләкләр, яулыклар, сөлгеләр белән кунакларны каршы алырга ашыкты. Я считаю, что очень важно именно наши татарские традиции возрождать. Мы живем в Татарстане, это очень важно. И чтобы дети, подрастающее поколение, все знали об этом. Хөрмәтле яшьтәге кешеләр бу чараны күреп үзләренең балачакларын искә төшерделәр. Ләйлә Нурлыгалиева иске Әлмәттә 70 ел яши. Бу йоланы үзләренең урамында аның беренче күрүе. Менә 70 яшькә бер тапкыр 70 елга. Әзрәк эшләрдән аппликация итәбез. Настроение күтәрелә. Әйбәт кенә Сабантуйлар үтсен. Хәерләр белән генә тынычлыкта. Илләрдә тынычлыклар булсын, сугышларны бетерсеннәр. Барысына да саулык, сәламәтлек,
тазалык. Сөлге җыю йоласын яңарту безнең чорда нәкъ менә шундый гади һәм ихлас вакыйгалар безгә үткәннәр белән бәйләнешне тоярга һәм киләчәккә ышанычлы карарга ярдәм итә ди оештыручылар. Җыелган бүләкләр Әлмәт Сабан туена барачак. Татар халкының күркәм бәйрәме 13 июнь көнне мәйданда узачак. Башлана сәгать 10-да. Алсу Ахмаджанова, Рафаэль Сайфин, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Бу бәйрәм ял көннәрендә Әлмәт актив ялны, халык традицияләрен һәм бердәмлекне яратучылар өчен үзәккә әверелә. Шәһәр кунакларын һәм җирле халыкны берничә якты вакыйга көтә. Моның хакта алдагы минутларда. 12 июнь Россия көнендә шәһәрнең үзәк урамнары патриотик автоколонна өчен юлларын ача. Илебез флагы белән бизәлгән колонна төгәл сәгать 11-дә Тельман урамында яшьләр үзәгеннән старт ала. Оештыручылар шәхси автомобильләрендәге барлык теләүчеләрне шәһәрнең төп артерияләре буйлап узып, ватанга мәхәббәт белдерергә чакыра. Шулай ук җомгадан мәдәни мөхит яңадан үз эшен башлап җибәрә. Кичке 6-дан 29 августка кадәр атна саен Әлмәттә һәм Татарстанның тагын 12 торак пунктында мәдәни мәгариф чаралары, ачык һавада концертлар һәм иҗади программалар узачак. Калабызда алар Коракүз скверы, Сусаклагыч яр буе, драма театры артындагы фонтаннар мәйданчыгы, Сәламәтлек паркы, Яшьлек скверы, Көнбатыш капкалар скверында узачак. Шимбә 13 июнь көнне Әлмәтнең үзәк мәйданында җәйнең төп тантанасы Сабан туе уза. Сәгать 10-да мәйдан территориясендә интерактив мәйданчыклар, һөнәрчеләр шәһәре, яшь эшкуарлар ярминкәсе оештырылган. Биредә кунакларны остаханәләр, һөнәрчелек күргәзмәләре, иҗат коллективлары концертлары, тәмле ризыклар ярминкәсе көтә. Бәйрәмнең тантаналы өлеше үзәк мәйданда 11 сәгатьтә башлана. Монда авыл хуҗалыгы хезмәткәрләре парады, авыл хуҗалыгы алдынгыларын бүләкләү тантанасы узачак һәм концерт программасы белән дәвам итәчәк. Сабан туй күрке булган милли көрәш буенча ярышлар сәгать 12-дә башлана. Агыйдел ансамбленең театральләштерелгән программасы Татарстанның халык артисты Алина Шарипҗанова үз чыгышларын бүләк итер. Мәйданда күңел ачу һәм спорт чаралары бер юлы берничә мәйданчыкта планлаштырылган. Традицион ат чабышлары 13 сәгать 30 минутта узачак. Сабан туй мәйданына иртәнге 7-дән махсус автобуслар йөриячәк. Алар исә РТС һәм Панорама тукталышыннан китәчәк. Шулай ук шимбә Татарстанда җәй проекты һәм Россия спорты дәүләт программасы кысаларында Әлмәттә һавада бушлай тренировкалар башлана. Иртәнге 9-да шәһәр пляжында буыннар гимнастикасы һәм воркаут, паркта пляж волейболы һәм йөгерү клубы, Сусаклагыч яр буенда бачата һәм утлы зумба көтелә. Якшәмбе 14 июнь сәгать 11-дән 14-кә кадәр шәһәрдә православие бәйрәме уңайыннан тәре йөреш уза. Инанучылар Төзүчеләр проспекты, Ленин, Пушкин урамнары буйлап дугалар белән барачак. Бу вакытта берничә участокта юл хәрәкәте вакытлыча ябыла. Шулай ук 14 июнь районның 2 торак пунктында Сабан туй бәйрәме дә узачак. Түбән Мактама бистәсендә бәйрәм сәгать 10-да, Чупай авылында сәгать 11-дә башлана. Ялларыгыз күңелле булсын. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль шилтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбыз да рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Моннан тыш сез үзегез дә яңалыклар, актуаль вакыйгалар һәм проблемалар белән уртаклаша аласыз. Моның өчен экраннарыгыздагы солтама буенча күчәргә мөмкин. Төбәгебез өчен сыйфатлы һәм мөһим яңалыкларны бергә булдырыйк. Бүгенге шулар иде, мин Лейсан Галиева һәм монтаж операторы Булат Усманов сезнең белән саулашабыз. Исән сау булыгыз.